Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Калабыз Хашмануга әзерме? Бөгелмәдә укытучылар киңәше. Үзешчән пенсионерларының Балкыш фестивале старт алды. Православие динен тотучыларының ширкәү календарендагы иң мөһим бәйрәмнәрнең берсе Хашману яки Шумылдыру бәйрәме якынлаша. Ширкәүләргә, гыйбадәтханәләргә ил буенча миллионлаган диндарлар җыелып, билгеләп үтүгә бер генә көн калды. Бу юлы Әлмәттәдә узачак. Бүген Бәкедә кыйнып чыгу өчен шартлар тудырыла. 18 гыйнвардан 19 гыйнвар төнендә Хашману йоласын үтә урыны калабызда шәһәр күлендә узачак. Бүген моның өчен бәке ясалган. Керү һәм чыгу уңайлы булсынга махсус трапта урнаштырдылар. Киңлеге 1.60, озынлыгы 2.70. Вот шундый размерда. Ну, ул бит размер нинеке теге ярданкасының, трап анда әзрәк кенә нитек такой, чтоб ярдәмсез төшергә, нитергә, чтоб был, как говорится, безопасный спуск, подъем. Коткаручылар җиңел генә бәкегә керү һәм аннан чыгу өчен кирәк булганда кешеләргә ярдәм итәчәк. Ләкин аек булмаганнарны шәһәр күленә дә, Ямаштагы изге чишмәгә дә килмәскә сорыйлар. В любом случае должны заранее подготовиться и прийти только в трезвом виде, чисто, скажем, такими помыслами. Толщина льда соответствует у нас в районе местами до 50 сантиметров, так что промер льда сделана, нормы безопасности, она всем соответствует. Төнге 11 аралыгында Атакай килеп бәкенең суын изгеләндерәчәк. Аннан соң инде суга чуму юласы башкарылачак. Юланы үтәүчеләр өчен киеп шишнү бүлмәсе, кайнар чәй дә оештырылачак. Салкын суга елга бер тапкыр гына чуму турында сүз барганда йөрәккә зур авырлык килә, кан басымы арта һәм пульс ишая икәнне истә тотарга, иң яхшысы табиб белән киңәшләшергә кирәк. Бүген укытучылар алдында тулы һәм сыйфатлы белем бирү, укучыларның тормышка яраклашуын тәэмин итүче чаралар уздыру, дәүләт һәм чит телләрдә сыйфатлы өйрәтү максаты тора. Бу бурычлар төрле педагогик технологияләр белән өйрәтелә. Алар белән уртаклашу өчен Бөгелмә укытучылары педагогик укуларга җыелды. Тулырак Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева сюжетында. Укучыны фән белән кызыксындырудагы төп шарт аларда танып белү омтылышы уяту һәм дәреснең төп максаты дәрестә балаларда эшкә уңай мөнәсәбәт булдырырга тырышу. Әлеге бурычларны укытучылар көндә үтәп тора. Дәрес барышында тәкъдим ителгән иҗади биремнәр балаларның игътибарын җәлеп итәргә, аларның үз көчләренә ышанычын арттырырга, иҗади эшчәнлеккә омтылышын көчәйтергә тиеш. Әлеге эш нечкәлекләре белән укытучылар педагогик укуларда таныша. Бүген 14-нче татар гимназиясендә татар теле укытучыларының педагогик укулары уза. Монда безнең барлыгы 16 укытучы катнаша. Алар үзләренең эш тәҗрибәсе белән уртаклашу уңаеннан оештырылган чара. 14-нче Хади атласы исемендәге татар гимназиясе базасында узган чарада шәхесләребез дип исемләнгән китап күргәзмәсе дә оештырылган. Әлеге китапларны әдәбият дәресләрендә кулланып була. Күргәзмәне Хади атласы фонды тәкъдим итә. Әлеге фонд 2023 елда республика рәисе грантлары бәйгесендә җиңү яулаган һәм Балачакның яңа җырлары исемендәге конкурста барлык укучыларны, укытучыларны катнашырга чакыра. 15 январдан старт бирелде, 15 майга кадәр. Беренче туры безнең читтән торып үткәрелә, ягъни балалар, укытучылар үзләренең язган шигырьләрен, җырларын җибәрә алалар. Без аның кайда җибәргә икәнлеген адресларында күрсәттек. Бу турыда без бүген бәйнә яхшы итеп сөйләячәкбез, аңлатачакбыз. Һәм әлбәттә инде 15 майга кадәр без Татарстанның мәркәзе булган Казан шәһәрендә гала концерт рәвешендә фестивальнең йомгаклау концертын оештырачакбыз. Педагогик укуларда чыгыш ясаучылар үзара көчтә сынашты. Туган телдә белем бирүчеләр арасында Мустафа Энҗел исемендәге лицей-интернат укытучысы Диләрә Дөган һәм Мордва теле укытучысы Раиса Иванова беренче урынга лаек булды. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Кеше яшьтән үк уйлап табу һәм фән белән кызыксынучы балаларның зур ачышлар ясавы турында мисаллар бихисап. Шуңа да кечкенәдән үк яңа ачышлар булдыру кызыксынуны уята икән, моның хактагы белемне арттыру мөһим. Безнең шәһәрдә генә дә инженерлык иҗатына һәм фәнни эшкә омтылышлы укучылар өчен өстәмә белем бирү мәктәпләре һәм курслары елдан-ел арта. Уйлап табучы балалар көнен исәптә тотып, 1нче лицей-интернат укучылары белән безнең төшерү төркемендә танышып кайтты. Бала уйна нәрсә генә килми, уйлап карасаң, бу бит инновацияләрнең һәм көтелмәгән карарларның шын чыганагы. Балаларның дөньяга карашы стандарт белән генә шикләнмичә, уйлап табулары шын мәгънәсендә оригиналь булырга да мөмкин. Балаларның үсеп җиткәч, яңа ачышлар ясаулары аларны кечкенә вакытта ук фән өлкәләрендә кызыксындыру белән башлана. Алар күпчелек вакытта мәктәп фәннәре нәрсә өчен өйрәнгәннәрен дә аңламыйлар. Менә шундый мәктәп проектлары ясаганда, алар белемнәре тулаем дәрәҗәдә җитмәвен аңлап, укытучыларга сораулары белән киләләр. Амир Галиев физика һәм информатика фәннәреннән олимпиадаларда беренче урыннар яулап, үз белемнәрен робот-пылесос ясавында кулланган. Хәрәкәт принциплары, механика һәм электроника, программалау нигезләре, алгоритмнар һәм мәгълүмат структурасы бу белемнәр укучыларның уйлап табуларын булдыруда төп роль уйный. Бәләкәй Эйнштейн ата-аналарда балаларының мондый сәләтләре белән горурланып тора. Безнең һәр гаиләдә үзебезнең сервис үзәге барлыкка чыкты. Всё. Хәзер бөтен техниканы аның янына барабыз да, там утюг, фен, без уйламыйбыз да инде хәзер. Гарантийный талоннарны эзләп тормыйбыз. Конечно, билет та шушыларга. Я занимаюсь электроникой. Это мое хобби, мне это очень нравится, собирать всякие разные вещи. Также, например, это напрямую связано с радио. Вот я радио хочу сделать. Собрал уже электрошокер у меня есть. Катушку Тесла собирал, много всяких вещей и много что чинил. Балалар техника белән генә шөгыльләнеп калмый, лабораторияләрдә микроклонлаштыру ысулында өйрәнәләр, яңа төр үсемлекләрен үрчетәләр. Микроҗилне ашханага бирәбез һәм сатабыз. Үрчеткән гүлләр без мәчеткә һәм лицейга утыртабыз. Гади генә җайланмалардан алып, дөньяны үзгәртә алырлык гаҗәеп идеяларга кадәр һәр уйлап табу балалар фантазиясенең бетмәс потенциалын чагылдыра. Үсеп җиткәч тә гомерлек шөгыльләрен дөрес сайлап алуларына да мөмкинлекләре күбрәк булачак дип ышанасы килә. Ләйсән Галиева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында ветераннар арасында үзешчән башкаручыларның Балкыш 8нче республика фестиваленең 1нче этабы старт алды. Әлеге фестиваль өлкән яшьтәге кешеләр өчен уникаль проект, ветераннар өчен чын бәйрәм. 1нче этапны Яңа Нәдир авылында башлап җибәрделәр. Монда Габдрахман, Тойсуган, Камы Исмәгыйль һәм Яңа Нәдир авылларыннан 10 000 сөюче ветераннар җыелды. Балкышны өлкәннәребез балкыта. Кәрим Чинчуринның Зәңгәр шәл пьесасы өзүге белән Тойсуган авылы үзешчәннәре халыкны таң калдырды. Чын театр артистлары кебек һәрберсе үз ролен башкара. Бу фестивальдә беренче катнашулары түгел, быел җиңәргә дип килгәннәр. Безнең театрның исеме Хәзинә. Шушы Зәңгәр шәлне бик тырышып әзерләдек. Күреп торасыз, үзешчәннәребез безнең төрле яшьтәге, пенсия яшьтәгеләр дә бар, балалар, кызлар да бар. Бик ошады. Her yılın şulay bulsun idi bu Balkış. Birinciden biz ulu kişilerge mınday festivaller kortayırga erik vermey. İkinciden konullere hoş kim jırlay, kim beyi yaşavanda kursat almagan hünörlerinde kursatı. Ey balalar, il ulları, sizde barışanış. İsen imin bulunuz, isen imin kaytığız. Балкыш фестивале вокал соло, вокал ансамбльләр, хор коллективлары, фольклор ансамбльләр, бию, вокал инструменталь ансамбль һәм нәфис сүз номинациялары буенча үтә. Өлкән яшьтә булуларына карамастан катнашучыларның сәхнәгә чыгу теләге зур. Бу чараны без көтеп алабыз. Ул безне тонуста тота, энергия бирә, диләр алар.
ятабыз. Эмоциялар ташып чыга. Һәм шуның белән өйгә кайтабыз, хәтта йоклый алмыйча ятабыз. Ул бит пенсияга кадәр әле һәрберебезнең тормышы бар, һәркемнең семьясы бар, балалар бар. Ул вакытта бик ул кадәрле вакытта җиткереп булмый. Әле менә эшләүче пенсионерларыбыз да бар. Аманда барыбер да тырышабыз килергә, бергә күңел ачып, рәхәт бит кеше белән аралашу үзе бер рәхәт. Балкыш Татарстанның һәр районын кылычлый. Бу хәрәкәткә меңләгән өлкән кеше кушыла. Быелга кадәр 100 меңнән артык өлкән яшьтәге кеше катнашкан дип исәпләнә. Быел да зур планнар белән 8нче фестиваль старт алды. Фестивальдә катнашырга теләге булган һәркем катнаша ала. Бердән-бер шарт катнашучы пенсия яшендә булырга тиеш. Лауреатлар язын фестивальнең соңгы этабында билгеләнәчәкләр. Моннан тыш 3 гала-концерт узачак. Аларны оештыручылар җиңү бәйрәменә, Россия көненә һәм өлкәннәр декадасына туры китерәчәк. Алсу Ахмаджанова, Рамиль Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.